Чираттагы кытлау сәламен без Урта Терешка авылына юллыйбыз. Бүген үзенең матур туган көнен хөрмәтле милләттәшебез Бигбаев Рөстәм Абдрәүф улы каршылый. Матур гомер тантанасы белән ихластан аны тормыш иптәше Мөслимә Җиганшевна, улы Рамил, тормыш иптәше Эльмира, кызы Гөлнара, оныклары Руслан, Аделина һәм Элина кытлап иң җылы теләкләрен җиткерәләр. Газиз кешебез Урта Терешка авылында Абдрәүф Асфянович һәм Шәфика Хөснетдиновна Бигбаевлар гаиләсендә 1960 елның 18 февралендә 4-нче балалары булып дөньяга килә. 3 апасы Нәсимә, Асия, Мәрьямнан соң ул олы шатлык булып туа. Үзеннән соң да тагын бер кыз кардәше сеңлесе Расимә аваз сала. Гаиләдә бердән-бер ир бала булганга, аның урыны да гел түрдә була. 1967 елда ул 1-нче сыйныфка укырга керә. Шын авыл баласы буларак, бала чактан ук бик эшчән, хезмәтне яратып, тырыш булып үсә. 10-нчы сыйныфны тәмамлагач, шоферлыкка укый. Илебез алдында булган хәрби бурычын үтәп, яңадан туган авылына кайта һәм колхозда шофер булып хезмәт юлында башлап җибәрә. 1982 елның 20 августында алар әниебез Рамазанова Мөслимә Җиганша кызы белән гаилә корып җибәрәләр. Ул чак Сызрань педагогия училищесын тәмамлап кайткан яшь белгеч буларак, әниебез Кулатка балалар бакчасында әле яңа гына хезмәт юлын башлап җибәргән була. Шул көннән алып 39 ел гомер узган. Барысы да шул ук көенчә шикелле. Әниебез балалар бакчасында эшләп килә. Ләкин еллар гына аларны олыгайткан. Олы бәхетләре булып, нәсел дәвамчылары уллары Рамил 1983 елны дөньяга туа. 7 елдан соң тормышларын бизәп чәчкәләре, татлы кызлары Гөлнара да аваз сала. Алар икесе дә инде үсеп, уку йортларын тәмамлап, үз гаиләләрен кырдылар. Әти-әниләрен бәхетле итеп оныклар да бүләк иттек. Уллары Рамил тормыш иптәше Эльмира белән Сызрань шәһәрендә яшиләр. Балалары Руслан инде 6-нчы сыйныфта укый, ә кызлары Элинага 4 яшь әле. Кызлары Гөлнара да Сызрань шәһәрендә оныклары Аделина белән гомер кичерәләр. Быелгысы елны әби бабасының шатлыгы булып Аделина мәктәп бусагасын атлап керәчәк. Сөекле ирем, синең хакта кайсы ягыңны алмыйм, гел мактап кына сөйли алам. Син авылда туып үскәнгә, кулларыңнан гөлләр коела торган ират. Мин синең яныңда үз-үземне бәхетле итеп хис итәм, ә бу исә һәр хатын-кызның хыялы. Бәйрәмеңдә ярату сүзләремне дә ишет. Озак еллар торгач гаиләдә мәхәббәт, хөрмәткә күчәдиләр. Без байтак еллар яшәсәк тә, мин һаман сиңа гашыйк булып яшим. Ниләр генә булмасын, арабызда нинди генә мөнәсәбәтләр булмасын, Рөстәм гомер буе мине аңлый алган иң беренчедән якын дустым, яраткан кешем булды. Мин аңа 1000 рәхмәтле, чөнки гомеремнең бизәге, балаларыбыз өчен ул чын әти була алды. Ул һәр вакыт безнең нык терәк, нык таяныч. Без аны хөрмәтләп, ихластан сөеп яшибез. Кадерлем, рөхсәт ит чын күңелдән туган көнең белән котлап, иң мөһиме нык исәнлек теләргә. Исәнлегең булса, барысы да булыр Алла бирсә. Бәхетең мул булсын. Бел, сине һәр вакытта яратып, хөрмәт иткән кешеләрең без ул. Әллә синең күзең, әллә назлы сүзең гомерлеккә сеңде күңелгә. Син гомерем буе минем алтын нурым, ал кояшым тормыш күгемдә. Бүгенге көн бер кайчан да онытылмый торган көн. Әй сөеклем, бердән-берем, ул бит синең туган көн. Сөям сине, әле ярый син дөньяда бар җаным. Рөстәм дигән исемеңнән ишеткәч уйный каным. Бәла-хаза, кайгы-хәсрәт безне әйләнеп үтсен. Киләчәктә тыныч, матур, бәхетле картлык көтсен. Кадерле әткәебез, туган көнең белән сине, сәламәт булып яшә. Әниебез белән һәр чак булыгыз сез янәшә. Акыллы киңәшең тыңлап, тормыш юлын үтәбез. Синең яннан яшәү өчен без көч алып китәбез. Әтиебез, барысы өчен бездән сиңа зур рәхмәт. Синең канатың астында яшәүләре бик рәхәт. Кадерле әткәебез, без сине нык сагындык. Оныкларың да сиңа гел барырга акталып торалар. Шул кадәр бабаларын яраталар алар. Рәхмәт сиңа, сәламәтлегеңне кызганмыйча, безнең өчен кайгыртып, мал табып, бала чакта матур яшәткәнең өчен. Үсеп җиткәч һаман безнең хакта кайгыртып яшәгәнең өчен.
Кылган изгилекләреңне меңләтә кайтарырбыз, газизыбыз Алла теләсә. Әтиебез, әзрәк тынып ал да, утыр әле килеп яннарга. Бүген керсен олы шатлык белән тынычлыгы синең җаннарга. Бик күп еллар безнең яныбызда яшә әле биреп дәрт, көчен, җаныбызны өзеп бирергә дә жәлләмәбез әткәй синең өчен. Әткәебезнең бит бүген матур туган көннәре. Йокысыз үтә шул еш бик аның кара төннәре. Безнең хакта ул уйлана, бастырырга аякка, үсеп җиткәч таралыштык икебез төрле якка. Тик әткәй без онытмабыз синең җылы җаныңны. Тырышырбыз без бизәргә синең һәрбер таңыңны. Бүгенгегә без читтә ул, кытлыйбыз бәйрәм белән. Назлысыбыз килә сине моңлы, матур җыр белән. Кадерле Рөстәм Абдрәүфович, яраткан тормыш иптәшегез, бала оныкларыгызның бар теләкләрен матур җырга үреп, бәйрәм сәламе буларак юллыйбыз. Бәхетле булыгыз. Әтием, минем моңлы йөрәк, сине булганга шатлыктан тибә. Үтсен әти безнең матур гомер, әле тагын күп еллар бергә. Әткәем, сине бит минем кадерлем, бүләк итәм сиңа бүген иң матур гөлләренең. Әтием, әткәем, сине бит минем кадерлем, бүләк итәм сиңа бүген иң матур гөлләренең. Авыр шақта кирәк булдың әти, кызганмадың барлык көчеңне. Хөрмәт итәм ничек, хөрмәт итмим, дөнья бүләк иткән кешемне. Әтием, әткәем, сине бит минем кадерлем, бүләк итәм сиңа бүген иң матур гөлләренең. Әтием, әткәем, сине бит минем кадерлем, бүләк итәм сиңа бүген иң матур гөлләренең. Синең йөрәк, олы йөрәк әти, җилкәләрең синең түземле. Гел елмаеп яшә, сине кадерлем, яратабыз әтием үзеңне. Әтием, әткәем, сине бит минем кадерлем, бүләк итәм сиңа бүген иң матур гөлләренең. Әтием, әткәем, сине бит минем кадерлем, бүләк итәм сиңа бүген иң матур